Иң заманча җиһазлар белән ясалган халык кәсепләре эшләнмәләре һәм милли традицияләребезне саклаучы студентлар. Казан дәүләт мәдәният институтында оештырылган эшлекле очрашудан соң әнә шундый нәтиҗә ясалды. Чарада Татарстан дәүләт советы рәисе урынбасары, Туган телләр комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов катнашты. Теманы Айзилә Бытырханова дәвам итә. Институтның ишек төбендә мәртәбәле кунакларны каршы алучы студентлар халкыбызның инде онытыла барган дөмбер җырын яңгырата. Милли аһәңебезне югалтырга һич ярамый. Без моңа юл куймыйбыз ди тамашачыларга яхшы таныш җырчыбыз, Мәдәният институты мөгаллиме Асылъяр. Ул студентлар белән халкыбызның инде онытылган яисә онытыла барган җырларын эшкәртә, аны яшь буынга өйрәтә. Казан Мәдәният институты җыр һәм бию, театр, музыка сәнгате белән дә шикләнми. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган студентлар иң заманча җиһазларда үз продукциясын җитештерә. Агач эшкәртү сәнгате, керамика, костюм дизайны лабораторияләрендә проектлар ясап, аны төрле оешмаларга сату, коммерциялау максатын куйганнар. Менә хәзер без эшлибез бит заманча, һәм безнең менә ул сразу тып алды коммерциализация дигән вакытыннан. Чөнки именно хәзер бездә мәдәният өлкәсендә без эшлибез, безнең балалар эшләр зур предприятиелар белән хәзер менә иң беренче безнең предприятие индустриальный партнер ул безнең Зарница, без алар белән инженеринг центрда эшлибез. Институт бик күп матур үрнәкләр белән таныштырды. Мәсәлән, татар халык әкият геройлары төшерелгән мендәр һәм юрган тышлары проекты зур кызыксыну уятты. Үзбәкстан тукыма фабрикасы белән сөйләшүләр бара, бик тиздән җитештерү эшенә күчәбез дип шатлыклары белән бүлештеләр мәдәният сагында торучылар. Ә инде милли әкият геройлары төшерелгән урын җирдә балаларыбызның йокысы тагын да татлы булачак. Идел буе халыкларының милли бизәкләре төшерелгән яулыклар менә дигән шәп бүләк. Мали телендә бер ике генә шундый язып була. Без моны эшли алабыз, ул сәбәп. Без моны эшлибез, менә монсы инде продукция дип искәртте Марат Гытыфулы. Инженеринг үзәгендә акыллы җайланма, сканерларның нинди генә төрлесе юк. Мәсәлән, менә монысы пластилиннан әвәләнгән бер үрнәкне төшереп ала һәм шундый ук итеп 3D принтер аша кирәкле күләмдә чыгарта. Ике егет көрәшә. Шундый сувенир эшли аласызмы? Эшлибез. Димәк, тиздән бил алышучы көрәшчеләр сурәтләнгән сувенирлар да барлыкка киләчәк. Тагын бер акыллы җайланма күп функцияларны үз иченә ала. Ул кешенең төгәл пропорцияларын билгели. Аны күлмәк тегелешендә яисә кеше прототипыннан сувенирлар ясауда кулланалар. Алга таба танылган дизайнерлар киемнәреннән виртуаль форматта кием киеп карауда оештырылачак. Безнең балалар монда институтта үзләре яңа оборудованиеләр белән таныша алалар. Алар практикага бүтән җиргә чыкмыйлар, үзебезнең здание өчен түк. Монда бик югары форматта белем бирәләр. Без теория ягыннан гына түгел, практик ягыннан да бик күп әйберләргә өйрәнәбез һәм шушы үзебезнең алган белемнәребезне үзебезнең яраткан республикабызның районнарында тәкъдим итәбез. Әлеге эшлекле очрашуда телләр комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов барлыгы 30 мәйданчык эше белән танышты. Гомумән биредә минемчә менә заманга яраклы көндәшлек итә алырлык шундый белгечләр әзерлиләр. Әгендә республикабызда менә татар милли традициясен биредә саклау өчен бик зур көч куела дип шундый нәтиҗә ясадым мин үземә. Чөнки һәр нәрсәдә менә ул халык җырымы, ул халык моңы, яисә менә кул эшендә дә бу үзенең элеккеге тарихи традицияләребез, аның өстендә яңадан агач эше белән бара торган төрле кул хезмәтенә кагылышлы шундый шөгыльләр. Күп кырлы һәм бик күп лабораториялар биредә әйткәнемчә үзебезнең милли традициягә һәм Татарстанның язмышына ничектер тугрылыклы җаваплы карап эшләр кебек тоела миңа. Форсаттан файдаланып, Марат Әхмәтов Мәдәният институты белгечләренә телне саклау эшчәнлегендә алып барылган хезмәтне югары бәяләп рәхмәт белдерде. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.